Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram Müslüman kardeşler, Allah Teala'nın selamı, rahmeti hem bereketleri bulsun her barchalarımızga. Allah Teala'ga aytgan har bir hamd senelerimiz erişip tursin, hamdaki bizning aytgan salavat şerifelerimiz Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin ruh şeriflerine erişirge nasip bulsun. Allah Teala bizga onun şefaatini nasip eylesin, bizim ko'nglimizga ona qarata muhabbet salsın. Muhtaram kardeşler, Allah Teala bizge dünyada dünya baxıtı, ahirette ahiret baxıtları nasip etsin. Orunlarımızın dereceli sözlerimizni ötümlü kılsın, zalim mazlum boludan saklasın. Endi inşallah bizning bugün tilashib ketasi sözübüz, bular azrak gina şolay bir ahlak turunda, matur xılık turunda. Biz endi tirli yaqlab bu temani açırga tırışırбыз, xılık temaсын, yaxşı xılık temaсын. Ne için degende, bizning xılqыбызны bu dinimizning нык болуының күрсәткече. Ягъни кешенең иманы һәм тоткан дине ныграк булган сайын, аның хылкы да матуррак була. Хылкы үзгәрә. Ләкин кешенең хылкы үзгәрмәсә, демәк аның динендә, аның иманында ниндидер кимчелек була, проблема була. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, хылык ул үзенә күрә бер индикатор, күрсәткеч. Ни өчен алай? Әйтик, мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән сорыйлар. Bir хатын-кыз турында. Бар bir ibad хатын ди. Намазлар укый ди. Уразалар тота ди. Но күршеләренә пычрак телле ди. Күршеләре белән кычкырыша, тавышлана. Аларга теләсәң нәрсә әйтә. Начар мөнәсәбәт күрсәтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Ла хайра фиха хия фин-нар." Ул хатын-кызда хәерле, бәрәкәт бер нәрсә юк, ул тамукта ди. Нәрсә өчен? Намаз укый, ураза тота шулай. Чөнки хылкы начар. Кешеләргә начар аның янында. Бигрәк тә күршеләренә начар, интегәл ярыннан, күршеләре шушы кешедән. Ул бит күршең начар булу бик авыр нәрсә ул. Яки якындагы кешең начар хылыклы булса, ул көн сайын сиңа начарлык кыла. Күргән сайын сиңа борчып тора ул. Син аны күргән сайын күңелеңдә авырлык туып тора. Шуңа күрә дә менә шушы хылкы начар булганга күрә, намаз укыса да, ураза тотса да, ул тамукка керә ди. Нинди гаҗәп сүз бу, мөхтәрәм кардәшләр, нинди гаҗәп хадис. Шулай, чөнки хылык аркасында әле тамукка да керергә була икән, намаз укугына җитми икән. Мөхтәрәм кардәшләр, икенче бер сүздә Әл-Хасан әйтә, рахимахуллаһ, яхшы хылык ди, нәрсә ул ди? Ул кешеләр белән якты чырайлы булу ди, кешеләргә ди, яхшы хылык. Әле бүген Расим бай да әйтә, бер кешене үгерүми ди. Кешегә карагачтын, син инде булырга тиеш, шулай бит ачык йөзле. Карап, елмаеп, шулай бит инде кеше, чөнки кеше ачык йөзле булса, аңа карап син дә күңелең күтәрелә, син дә ачык йөзле буласың. Ул бит андай бер кешедән бер кешегә күчә бит ул. Бөтен кеше әйтик боягып торса, бөтен кеше дә ачык йөзле булмаса, син дә шундый буласың. Син дә алардан шул гадәтне аласың. Шуның өчен дә ачык йөзлелек, мөхтәрәм кардәшләр, ди, бу инде яхшы хылыкның беренче билгесе ди. Икенчесе ди, ул да булса юмарт булу ди. Юмарт булу. Чөнки юмарт кешене яраталар, юмарт кешенең янында булалар, шулай бит. Юмарт кеше ул инде үзеннән үзе кешеләрне тартып тора. Бер нәрсә шулай бит. Үзе бирә ул сиңа, яки күзең төшкәнне күрә, һәм башкасы. Саран кеше белән аралашмыйлар. Саран кеше шулай бит инде ул бер ничек кенә яхшы булып күренсә дә, аның белән аралашасы килми. Сезгә сөйләгәнем бар инде. Тагын бер сөйләп әйтәм исегезгә төшереп, чөнки кабатлаган сайын истә кала. Безнең мәдрәсәдә бер егет бар иде. Бер заман чикләвгә шабы тора. Сахара арахис. Мен янына килдем дә инде, әйтәм, ничек әйтәм, чикләвгә ашыйсыңмы? Ая, чикләвгә ашыйм ди. Мен дә врачка күренгән инде, чәчләр кыела минем ди. Миңа да врач чикләвгә ашарга кушты ди, витамин өчен ди. Әйтәм, ярар. Миңа да бирәсең соң азрак чикләвек әйтәм. Ул миңа борылып карады. Ну синең бит чәчләрең кыелмый ди. Ул бит чәч кыелганда гына ашарга тимәгән, шулай бит инде. Просто саран иде, шуннан да саран малай иде ул, шундый. Шуңа күрә теге истә калды, миңа хәзер дә теге елмаеп инде. Әйтәм, без аннан шуңа күрә, шулай бит кешенең нәрсә икән, аннан әйбер сорап, шуңа күрә йөрми торыйк инде. Ләкин каядыр бер нәрсә әләшсәләр, ул килеп җитәдер. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, кеше белән юмарт булсаң, әлбәттә кешеләр сиңа инде тартылачак. Һәм дә инде өченчесе ди, кешеләргә начарлык кылмау ди. Кешеләргә начарлык кылмау. Аларга
сүз беләнме, эш беләнме, аларны рәнҗетмәү. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, яхшы хылык ди Әл-Хәсән рахимахуллаһ. Әл-Васити рахимахуллаһ болай дип әйтә. Яхшы хылыклы кеше ди, дини яктан гыйлеме көчле булса да, башкалар белән тавышланмый ди. Үз гыйлеме белән инде. Менә бу бик матур әйбәт әйбер. Ни өчен дигәндә, менә без мөселманнар Алла турында күп беләбез. Күбрәк беләбез инде, гади кешегә караганда. Кай вакытта шушы белемебез белән без кешене рәнҗитә башлыйбыз. Аларны иретә, син белмисең, менә мин беләм, ул булай булырга тиеш, тегеләй булай дип, һәм кешеләрне басасың син. Шуңа күрә дә менә монда бәхәскә керергә кирәкми. Әгәр дә синең дини яктан Аллаһ Тәгалә турында белемең күп булса да, күреп торасың икән теге кешегә бәхәскә барганын, ул сиңа сорау бирми, бәхәсләшкәнен, калдыр син аны. Син хаклы булсаң да, ягъни синең сүзләрең дөрес булса да, син калдыр ул синең. Кирәкми, бәхәскә кермә ди. Бу яхшы хылыкның билгесе ди. Шулай ук Әл-Васити әйтә. Шулай ук ул тагын нәрсә ди? Ул ди, яхшы хылык нәрсә ди? Сиңа яхшы булганда да, начар булганда да кеше күңелен күрү ди. Кешенең күңелен күрергә тырышу ди. Шатлыгың булса да, кайгың булса да. Ягъни нинди халәттә булсаң да, кеше бар икән, кеше синең алдыңда утыра икән, син аның күңелен күрергә тырышасың. Ягъни минем әле менә кайгым бар, бу кеше әле башымда катырмасын дип алай түгел. Нинди генә хәлдә булсаң да, кешенең күңелен күрергә тырышырга кирәк ди, мөхтәрәм кардәшләр. Шулай ук инде икенче бер галимнәр әйтә, яхшы хылыкның нигезендә 4 әйбер ята ди. Яхшы хылыклы булыр өчен 4 әйбергә ия булырга кирәк. Нәрсәләр? Беренчесе хикмәт, мудрость. Хикмәт кирәк нәрсәгә? Хикмәт кирәк дөрес әйберне хатадан айыра белер өчен. Чөнки яхшы хылыклы кеше ул барыбер яхшы хылкын да дөрес итеп күрсәтергә тиеш. Һәм күрсәткән вакытта шулай бит ул аны инде яхшыны, дөресне шулай бит начардан айыра белергә тиеш. Кыюлык кирәк. Кыюлык нәрсәгә кирәк? Ачуыңны акылыңа буйсындырыр өчен. Кайчакта кешенең ачуы чыгар. Ул мөселман кешесенең дә ачуы чыгарга мөмкин һәм тиеш тә. Мәсәлән, начарлыкны күреп. Ләкин бу ачу чыгу сине кулда тотып торырга тиеш. Акылыңа буйсындырырга тиеш. Кай вакытта ачу чыгып, мәсәлән, син кешене шундук сүгеп атасы килә башлый. Ах, син хайван, дуңгыз, кабахат, тегеләй булай дип бер караганда син аны дөрес сүгәсең. Синчә. Чөнки ул мәсәлән урамда басып эшен эшләп тора. Шулай бит инде. Ул кем булсын инде бу хайван булмыйча. Хайваннар бит шулай бара-бара да урам уртасында ул читкә дә китми. Шулай дигәч сүгәсе килә. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, монда ачуыңны син акылыңа буйсындырырга тиешсең, уйлап карарга тиешсең. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлламның андый мисалы була шулай бит. Бер бәдәви мәчеткә керә дә хаҗәтен үти башлый. Баса да шунда мәчет эчендә. Сахабалар торып басалар, чик-чирик башын кисеп алырга шулай бит инде монда. Анда ул вакытта күп уйлап тормыйлар. Теге мәчет эчендә шуны эшләгәнне күрсәң, Пәйгамбәр сәлләллаһу борчымагыз ди, битерсен ди. Бүлдерергә ярамый анда чакта шулай бит инде. Ул бүленү ул зыянлы. Медиклар шулай ди хәзер. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям битерсен эшен ди. Эшен бетергәч нәрсә ди? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям бу андый урын түгел ди. Бу мәчет ди. Һәм бәдәви әйтә, мин белмәдем, гафу итегез. Алар гади кешеләр. Бәдәвиләр. Аларның андый теге тәртипләре юк. Кай вакытта да менә шулай менә монда мәчеткә аяк киемен салмыйча кешеләр килеп керәләр. Алар шәһәр бәдәвиләре. Городские бедуины. Алар аяк кием салмыйлар квартирада, шулай бит. Шуңа күрә мәчеткә шулай керәләр. Монда инде теге аларга ябышып булмый, ачуланып булмый. Ах, син тегеләй булай дип инде шуңа күрә матур гына әйтәсең шулай бит инде. Бүтән алай кермәгез. Зинһар өчен. Ату аягыгызны сындырабыз. Матур гына шулай бит инде, йомшак кына әйтеп. Татарча әйтәсең, алар татарча аңламыйлар. Шуңа күрә анасын русча әйтәсең. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, андый кешегә ябышудан файда юк, чөнки ул белмичә эшләгән аны. Менә монда үзеңнең ачуыңны син акылыңа буйсындырасың. Тик торганда ташланып булмый, бөтен нәрсәгә дә. Уйлап карарга кирәк. Ачу чыкты, ләкин ул кеше нәрсәгә эшләде соң аны? Димәк, акыл монда беренче йөри шушы ачу килгән чиракта ди. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр,
саклану да кирәк ди. Саклану нәрсә өчен? Үзеңнең нәфесеңне буйсындырыр өчен шәригатькә һәм шулай ук акылга. Менә кешенең нәфесе туа. Шушы нәфес белән эш итә башлый кеше. Әйтик, кеше нишләп саран була? Бу бит саранның нигезендә ята нәфес. Нәфесеңне шәригатькә буйсындырсаң, җиңгәсең саранлыкны. Нәфес әйтә бирмәди. Нәфес әйтә күбрәк алды. Яшереп куйды. Миндә менә качакта тәмле-тәмле әйберләр бирәләр миңа мәҗлестән. Теге мин тәмлерәгән машинада калдырам да инде калганын мәчеткә алып керәм. Нәфес шулай ди бит. Шулай бит. Монда кирсәң бит алан аша бетерәләр аны, ихта итмиләр анда. Кай вакытта алып кергән вакытта бер тәмлерәк әйбер истә ята монда. Әйтәм кергәч ашармын дисең. Ризыкны куеп тәхирәт алып менгәнчә аны аша бетерәләр. Анда ихта итмиләр аны, карап кына торалар. Шулай. Шуңа күрә нәфес нәрсә ди? Син ди аны үзеңә калдыр ди, яшер ди. Шулай бит. Айрып холодильникка тыгып куй, машинага тыгып куй. Шул вакытта инде кирәк менә бу саклану, үзеңне тоту дигән нәрсә кирәк. Нәфесеңне тотып, акыл һәм шәригать кушканны эшләргә кирәк. Шул вакытта инде күркәм хылык барлыкка килә синең. Нәфесеңне тыя белсәң, нәфесеңне саклый белсәң. Куркаклыкта шулай ук, нәфесеңне саклыйсың, шулай бит. Шуннан соң кыю кешегә әйләнәсең. Шуңа күрә менә бу кирәк сыйфат ди. 4нче сыйфат ди, мөхтәрәм кардәшләр, гаделлек кирәк. Гаделлек кирәк, шулай ук җиңгәр өчен шушы акыл шәригать әйткәнне үтәр өчен гаделлек кирәк. Кай вакытта, мәсәлән, синең алдыңда ике кеше тора. Менә эш эшлиләр, мәсәлән, мәчетне җыштыралар ди ике малай. Һәм син буларга хәзер акча бирәсең. Берсе синең малаең. Берсе булай гына мәчеткә килгән егет шулай бит инде. Нәрсә ди? Монда күңелдә әйтә, малайга күбрәк бирде. Шулай бит. Малайга синең малаең бит инде ул. Күбрәк бир син аңа ди. Менә монда инде кирәк гаделлек. Синең матур сыйфатың ачылсын өчен монда гаделлек белән карарга тиешсең. Икесенә дә тигез итеп бирәсең. Малайың күрә, әти ди, тигез итеп бирде ди, менә тигезлек буларга тиеш икән ди. Малайыңа тәрбия шулай бит. Теге малайга тәрбия, ул малайда карый да, ул аның малае булса да икебезгә дә тигез бирде. Менә ислам дине ничек өйрәтә икән дип, менә шуннан китә, мөхтәрәм кардәшләр, матур гадәттәннән соң һәм дә инде гаделлек. Шуңа күрә дә шушы сыйфатлар белән син үзеңдә матур күркәм хылыкны барлыкка китерә аласың ди. Мөхтәрәм кардәшләр, инде әлбәттә шушы күркәм матур гадәтләрне без булдырсак, чын мөэминнәргә әйләнәбез. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән-и Кәримдә, бисмиллаһир-рахманир-рахим, иннамал муъминуна аллазина аману биллаһи ва расулиһи. Мөэминнәр алар кемнәр? Аллаһ Тәгаләгә һәм аның илчесе пәйгамбәргә иман китерүчеләрдер. Бу мөэмин кеше. Ла илаһа илляллаһ Мухаммад расулуллаһ дигән кеше. Ләкин Аллаһ Тәгалә монда туктамый. Һәм нәрсә ди? Сумма лам яртабу. Аннан соң алар шикләнмиләр ди. Димәк, иман китерделәр, шикләнмиләр. Иманнары нык. Ва джаһаду би амвалихим ва анфусихим. Маллары һәм җаннары белән җихад кылалар. Ягъни җәлләмиләр малларын да, җаннарын да Аллаһ юлында. Чыгарып салырга, ярдәм итәргә һәр вакыт әзер. Фи сабилилләh улаика хумус садиқун. Менә булар инде ди садиқ. Булар инде хаклык юлында булучылар һәм дөрестлек ягында булучылар ди. Димәк, бар мөэмин сыйфат. Мөэмин ул нишли? Иман китерә дә шикләнми. Бу мөэмин кеше, бу мөэмин, ул уже зур дәрәҗә бу. Ләкин мөэминнән зуррак дәрәҗә бар садиқ. Сиддиқун. Бу аерым дәрәҗә. Монда ирешер өчен күркәм хылык кирәк. Үзеңнең җаның белән дә, малың белән дә җихад кылу, җәлләмәү, хезмәт кылу кирәк. Менә шул вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, син сиддиқ хәленә ирешәсең ди. Менә шулай итеп, хылыкны, мөхтәрәм кардәшләр, тәрбияләргә була. Матур хылыкны барлыкка китерергә була. Бу инде безнең үзебездән тора, һәм аның алымнарын белсәң, әле генә без санап киткән кебек шулай бит инде үз истеңдә эшләсәң, иншааллаһ, матур нәтиҗәләргә ирешергә мөмкинбез. Иншааллаһ, русчада сөйләп китик. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о благом, хорошем нраве. Дело в том, что когда говорят об исламе, чаще всего говорят о мусульманах.
И о мусульманах что говорят? То, что они делают. Например, когда раздают закат, в Коране есть такой пункт. Кому можно отдавать закат? Ну, в первую очередь хазрят, конечно, да? В первую очередь нуждающиеся, факиры, мискины, да? И там еще есть один пункт. Кто? Это аль-муаллафа кулюбухум. Сердца которых склоняются к исламу. То есть ты видишь этих людей, сердца которых склоняются к исламу, очень хорошо относятся, им дается закат. Когда они получают что-то материальное от мусульман, они еще больше начинают склоняться в сторону ислама. То есть это щедрость, хорошее отношение. Дело в том, что чаще всего люди принимают ислам именно из-за этого, а не из-за того, что ислам истинная религия. Если сидеть и подумать об истине, да, если бы люди искали просто истину, они бы давно все стали мусульманами. Но чаще всего люди об истине думают в последнюю очередь. Они смотрят именно на отношения. Если мусульманин окажет хорошие отношения, доброжелательность, мягкость, щедрость и так далее, они скажут, вот это и есть ислам. Вот ислам какой. Вот так они будут судить об исламе. Потому что сейчас, в данный момент, как раз самое время проявить самые хорошие черты мусульман и ислама. Дело в том, что сейчас об исламе судят как раз по мусульманам. По мусульманам судят. Вот они так сделали, Аллах Акбар кричали, голову отрезали, побили там, еще что-то, еще что-то. Потом мы начинаем оправдываться. Это не ислам, это вот отдельные люди, а ислам он такой прекрасный туда-сюда. Однажды, когда, ну вот как раз после событий во Франции, когда голову отрубили, да, то и отрезали этому учителю, в Фейсбуке там начался ажиотаж вокруг статьи этой. Я там тоже начал писать, как бы в защиту. Ну, не в защиту, я уж как начал писать. Я говорю, да, этот молодой парень сделал плохо, но учитель тоже сделал плохо. И мне уже там пишут в ответ. Ну что, говорит, очередной мусульманин, который будут нам твердить, что ислам это мирная религия, мне говорят. И он прав. То есть мы кричим со всех рупоров, что ислам это религия мира и добра, но, к сожалению, мусульмане не всегда показывают, что это религия мира и добра. Конечно, здесь и пропаганда свою роль играет. Если мусульманин сделает что-то плохое, раструбят. А если сделает, например, не мусульманин, то об этом промолчат. Во Франции, например, промолчали, что какая-то женщина напала с ножом на 2 мусульманок около Эйфелевой башни. Обе они в больнице. Об этом промолчали. Она просто напала, подошла и напала, без причины. У этого парня, отрезавшего голову, ей была причина, а у этой нет причины, просто. Или, например, в Канаде готовились теракты против мусульман. В Польше готовились теракты против мусульман. Целенаправленно. Почему все СМИ об этом не шумят? Они говорили, мусульман надо убивать, конкретно уже. Целенаправленно. Об этом не говорят. Конечно, это в этом есть и пропаганда. Но есть вина и самих мусульман. Как они себя ведут. Как они оказывают, какое влияние, какое отношение, да? Вот поэтому очень важно, чтобы у нас был хороший нрав. Чтобы сказали, ага, вот мусульмане такие. Где-то вам по телевизору что-то сказали? Он говорит, нет, это неправда. Потому что я знаю, у меня сосед мусульманин. Он идет из магазина, мне обязательно что-то занесет, купит. Всегда здоровается со мной. Если я не появляюсь 2-3 дня, звонит, спрашивает, как дела, не заболели ли там и так далее. Нет, я не верю в это. Вот так вот говорят. А как-то я тоже в маджлис один пришел, через калитку захожу, там бабушка, старая бабушка, но не мусульманка. Я в тибетейке же, вот, с бородой. Она говорит, вы куда, говорит? Я говорю, вот в дом. А зачем? Я говорю, там у нас мероприятие будет, поминки. Говорю, туда-сюда. А что вы там будете делать? Мы будем молиться. Говорю, не знаю, так. Не знаю, говорит, что вы там делаете, говорит. В мечетях там, в своих, говорит, вы там, не знаю. То есть она вот уже намекает, да, то как намекает, уже прямым текстом говорит, что мы там собираемся для каких-то дел.
Я говорю, бабушка, правда, что в церквях детей насилуют? Я вот так читал, слышал. Что, говорит? Я говорю, вот так вот пишут. Там в статьях, в журналах, по телевизору говорят, что в церквях детей насилуют, педофилия развита. Нет у нас такого. Я говорю, видите, говорю, не все правда, что пишут. Если в церквях нет такого, значит то, что пишут про мечети и про мусульман, тоже может быть неправдой, говорю. Не знаю. Поэтому, вот, к сожалению, есть такая, конечно, предрасположенность. Поэтому все зависит от того, с кем они встречались, с каким мусульманином они в жизни сталкивались. Иногда человек может увидеться с одним мусульманином в армии. Где-то, да? А в итоге, то есть по нему он будет говорить, что ислам хорошая религия, потому что там Джафар у нас в армии был таким-то, таким-то. Вот поэтому очень важно, что вы, возможно, первый и последний мусульманин, с которым встречается не мусульманин. И, соответственно, должны уже показать ему хороший нрав. Если нет хорошего нрава, что делать? Можно ли поменять? Вот человек родился с плохим нравом. Или так воспитан. Такие у него плохие качества. Жадный там какой-нибудь скупой, да? Трусливый человек, например. Лжет постоянно. То есть что делать с этим человеком? Его не переделаешь. Много об этом говорится. И в пословицах говорится, что Горбатого могила исправит там и так далее. То есть человека изменить нельзя, говорят. Оказывается, нрав можно изменить. Почему? Потому что пророк ﷺ сказал «Вальюхсин хулюкак». Он сказал «Улучши свой нрав». Если бы это было невозможно, то пророк ﷺ не повелел бы улучшить нрав. Значит, это можно сделать. Нрав можно улучшить. Также улучшить нрав – это не значит избавиться от каких-то качеств определенных. Это значит их обуздать. Все эти нравы, нравственные качества, да даже скупость тоже нужна. Тоже нужна. Для чего? Чтобы жадно собирать савабы. Не имущество, а савабы собирать. Когда идет бабушка, например, с сумкой, и тут два брата-мусульманина, да? Они говорят, я понесу. Говорят, нет, я понесу. Нет, я, говорит, понесу. То есть жадность должна здесь взыграть. Когда ты говоришь, я понесу, говорят, ну ладно тогда, иди неси. Все. У тебя жадности нет в этом деле. Саваба, ты не хочешь саваба. Как вот в Саудовской Аравии, да, два брата подали друг на друга в суд. Был случай реальный пару лет назад. Почему? У них мама состарилась, и два брата не смогли поделить, с кем будет жить мама. Не наоборот друг другу спихнуть. Они оба хотят взять к себе. И они подали друг на друга в суд, чтобы суд определил, с кем мама будет жить. Представляете? Сейчас это у нас в нашей жизни трудно это представить. Если мама состарится, там уже только и ждут. Если вот возьмет, все уже, гора с плеч. Альхамдулилля, мне не надо уже об этом заботиться. Поэтому есть нравы определенные, их надо обуздать. Потому что пророк ﷺ тоже показывал свой нрав какой-то. Да? Например, он говорил, «Иннама ана башар, я человек, арда кама ярдаль башар, я доволен, как доволен человек, ва ахдабу кама ягдабуль башар». И также злюсь, как злится другой человек. И пророк ﷺ действительно злился. Он злился из-за несправедливости, из-за плохого. Когда он злился, даже люди говорили, что у него он менялся в лице, краснел от злости. Значит, он злился хорошо. Но не просто так, по ерунде, конечно, он злился, а злился, когда действительно что-то серьезное по религии случалось. Но он держал в руках, то есть он за границы не выходил. Также эти все нравы, Аллах Тааля тоже нам говорит, что можно поменять или обуздать их. Например, говорится в Коране «Бисмилляхи рахмани рахим» «Васаригу иля магфиратин мин раббикум ва джаннатун ардуха самавату валь арду угиддат лил муттакин». Спешите к прощению от Аллаха и к раю, ширина которого ширина небес и земли, то есть очень широко. Угиддат лил муттакин, все это уготовано для богобоязненных. А кто такие богобоязненные люди? Вот сейчас перечисляет. «Алладина юнфикуна фиссарраи ваддарра», которые расходуют, когда им хорошо и когда им плохо. То есть садака дают. Это
Значит, тахва, богобоязненный. Валькадаминаль гайза, и которые сдерживают свой гнев. И обратите внимание, Аллах Та'аля не говорит убирают гнев. Гнев нельзя убирать. Абсолютно гнев нельзя убрать. Они сдерживают себя. Гнев надо уметь сдерживать. Абсолютно убрать его не получится, и этого делать нельзя. Иначе ты превратишься, не знаю в кого. При тебе будут брата обижать, а ты будешь стоять как дурачок, смеяться, улыбаться. Это так не пойдет. Ты должен показать, когда агрессия идет, ты должен показать тоже, что ты недоволен, что ты разгневан, да, и что сейчас что-то плохое будет, да. Берешь два проводка из кармана, говоришь «Аллаху Акбар», и все разбежались. Драться даже не надо. Поэтому носите с собой два проводка с собой носите, на всякий случай. Да. Это знаете историю, да? Одна девушка рассказывала, была или не была история, валлаху а'лям, она не мусульманка. Она была у подруги ночью, задержалась. У нее штаны спадали, она завязала штаны свои проводом просто. Идет домой, и пристали гопники на улице. Она же с ними подраться не может. Она эти два проводка тут вытаскивает и говорит: ну что, неверующие, держитесь, говорит, Аллаху Акбар. И два проводка соединяет. Они все разбежались. Естественно, поняли. А она не мусульманка даже, просто как бы. И все, гопники не стали приставать. Вот, поэтому, естественно, надо свой гнев уметь сдерживать. Когда какая-то агрессия идет, ты сдерживаешь, но погасить его абсолютно, во-первых, нельзя, не получится, а во-вторых, это и делать не надо. У всего есть тоже свое место. Валяхафина аниннас. И кто такой богобоязненный? Прощающий людей. Уметь прощать. Это тоже хорошая черта, когда человек еще прощает до того, как у него попросят прощения. Сказали обидное слово, он говорит: я уже забыл. Вот это очень легкие люди. Когда люди быстро забывают, быстро прощают, даже без каких-либо причин. Чтобы воспитать в себе хороший нрав, надо тренироваться. Надо тренироваться. Каким образом? Например, делать в противовес своим плохим желаниям, плохому нраву. Например, если человек чувствует скупость, что ему надо делать? Значит, против воли надо ему побольше давать садака. Даже если он этого, если ему это даже трудности доставляет, потом он 3 дня не спит после этого, да? Но все равно надо давать садака. Отдал, да? Вот я тоже страдаю бессонницей. Садака отдал, как говорится, да? Но зато ты саваб получишь. И таким образом себя тренируешь. Оказывается, ничего не случилось. Когда садака даешь, ничего страшного не случается, все нормально. Поэтому надо себя тренироваться. При проявлении высокомерия тоже надо себя тренировать. Каким образом? Надо быть смиренным. Служить надо людям. То есть делай все то, что тебе противно. Например, кому-то что-то подать, чай сделать, вытереть за кем-то, например, да? Или там, грубо говоря, даже туалет почистить. Не ходить, не ругаться. Увидел, спокойно, бисмилля, все, почистил. Почему? Потому что это воспитывает тебя. И часто Аллах Та'аля сам дает тебе такие уроки, чтобы ты в себе это воспитал. Очень часто. Почему ты, спросите себя, почему меня унижают? Значит, в тебе есть высокомерие. Аллах Та'аля сам хочет тебя воспитать. Когда ты начнешь это принимать, перестанут унижать уже. Это такие вот вещи. Значит, надо тоже тренироваться. И с любым таким же качеством. С любым таким же качеством, когда у тебя есть плохое качество определенное, то есть ты с этим должен бороться. Тренировать себя, против делать. Когда спросили у одного из ученых, как ты стал таким благонравным, он сказал: я делал все против своего нефса. Нефс говорил: там не давай, это не делай, то не делай. Например, то же самое, тахаджуд читать, например, да, лень. Ты вставай, заставляй себя это делать. Да, это плохо. Например, пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорил: «Ваджугилят куррату айни фис саляти». Намаз, говорит, пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, для меня, говорит, как услада очей. То есть для него намаз – это радость. Ведь сегодня для многих мусульман намаз не радость. Для
Если я скажу для 90%, я не совру. Вот если бы сегодня с неба голос сказал бы, да, намаз отменяется. 5 намазов читать не надо. Что бы мы сделали? Мы бы читали этот намаз? Нет. Мы бы бросили, сказали, все, альхамдулилля, уже не надо рано вставать, ждать айша летом, да, что-то гаср смотреть там, работаешь, вообще не паришься по этому поводу. Тахарат еще надо где-то брать, беречь. Этого всего не надо. Потому что для нас намаз это больше работа, чем отдых. А пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорил, для меня это услада очей. Отдых. Человек постоянно же хочет отдыхать, да, постоянно хочет читать намаз. Чтобы этого добиться, это не сразу дается, конечно же. Заставляй, говорит, себя. Через силу, да? Приходится делать через силу. Некоторые говорят, через силу неправильно, а куда деваться? Все, мы многие нужные вещи делаем через силу. И дай Аллах нам в какой-то момент это все полюбить. И поэтому в Коране говорится про намаз, бисмилляхи рахмани рахим, «Ва иннаха ля кабиратун илля аля хаширин». Для страшащихся, то есть для богобоязненных, только легкий намаз. Для остальных, как он тяжелый, для остальных людей. Для небогобоязненных людей, для слабых, намаз – это тяжелая ноша. Эх, надо вон читать сейчас сунны, 4 сунны еще, 4 фарза еще, да, там, например, зухр или намаз. Еще 2 сунны. А тут еще хадис есть, что если последние 2 сунны сделаешь 4, больше саваба будет. Зачем я этот хадис прочитал? Нормально же читали по 2 сунны, да? Все нормально было. Поэтому такие вот моменты есть, дорогие друзья. Вот, например, иша намаз. Есть намаз, да? Если его читать как наслаждение, его можно читать таким образом. 4 сунны, 4 фарза, 4 сунны, потом 3 витра. Если хочешь его с наслаждением, с усладой читать, вы понимаете, сколько это увеличивается? А так, если эту информацию не знать, можно 4 фарза, 2 сунны. Все. И витр там уже попозже, завтра. Вот поэтому, дорогие друзья, Аллах Тааля и говорит, что для богобоязненных это легко, а для других это тяжело. Хороший нрав иногда бывает от природы. Вот человеку ничего делать не надо, хороший нрав. Вот бывают даже дети маленькие. Они щедрые, вообще. Они нежные, они ласковые с детства. Ничего делать не надо. А некоторых детей так и надо бить и бить, бить, бить. Все, там уже других способов нет. Потому что когда же из него человек получится? Да? Вот поэтому от природы бывает хороший нрав. Бывает нрав через тренировки. Вот то, что мы сказали. Себя тренируешь. Еще хороший нрав. Хорошим нравом можно заразиться. Как заразой. Да? В хорошем смысле. Можно заразиться. От кого? От человека, кто обладает хорошим нравом. Поэтому, если у тебя плохой нрав, надо побольше находиться с теми, у кого хороший нрав. И ты потихоньку начнешь их повторять. Делать то же, что и они. Да и вообще с такими людьми тебе стыдно быть другим. Ты не можешь быть другим. Когда человек с хорошим нравом у тебя есть рядом, ты не можешь быть другим. Поэтому обычно не хочется быть с теми, у кого хороший нрав. От них подальше держатся. От них держатся подальше. Например, там куда-нибудь в баню, в сауну, там туда-сюда, там хазрятов редко зовут. Потому что если там хазрят, там надо будет сидеть, не ругаться там, да. Без трусов ходить уже невозможно. Уже неприятно, да? Поэтому хазрятов не говорят о таких местах. Когда они туда идут, альхамдулилля. Когда хазрят уже потом узнает, конечно, ему очень печально. Там было пиво, девушки, а его не позвали. Вот если у тебя есть отвращение такое к людям с хорошим нравом, наоборот, их зови. Наоборот, с ними сиди, чтобы заразиться вот этим хорошим нравом. Наоборот. И это заразно, поверьте. Плохое заразно, и хорошее тоже заразно. С хорошим человеком тоже хочется быть хорошим. Поэтому очень такие вот полезные вещи. Если нет таких хороших людей, то читайте про них.
Читайте про них, больше читайте и слушайте про сахабов, переслушивайте, если даже вы это знаете уже. Много сейчас таких историй. Альхамдулилля очень красиво рассказывают, даже вон, если читать не хочешь, просто включаешь аудио, видео, пожалуйста, много информации. Там рассказывается, какой был нрав вот такого сахаба, вот такого табигин там и так далее. И все. И это на тебя действует. Ты уже не можешь быть другим. Не можешь себе это позволить. Зная все это. Разум же есть, иман есть. Вот таким образом тоже можно, в хорошем смысле слова, заразиться еще хорошим нравом. Поэтому, дорогие друзья, все в наших руках. Иншаллах. Надо стараться и надо работать над собой, над своим нравом. Нельзя отпускать это все и говорить, ага, все, меня не изменить там и так далее. Можно. Можно, если ты сам будешь стараться применять вот эти способы, о которых мы сегодня чуть-чуть их рассказали. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.